Хәерле көн сезгә, жюри әгъзалары. Имен булсын һәрбер көнегез. Сәламәтлек сезгә юлдаш булсын. Шатлык чәчсен нурлы йөзегез. Берчә шатта, берчә дулкынланып, ачам бәйгебезнең ишеген. Таныш булыйк, бәйгегә дип килдем. Гөлшат була минем исемем. Мин Илһамова Гөлшат Фидус кызы. Әтием Илһамов Фидус. Әнием Илһамова Айгөл. İkisi de bik uңған, тырышлар. Минем тамырларым елга күлләргә, урман кырларга, болын әрәмәләргә бай булган Башкортстан Республикасы Кызыл Кама районына барып тоташа. Дөресен әйткәндә, мин бар кызларның видеоларынан да карап, миңа аларның үзләре турында сөйләүләре җитмәде. Алар кул эшләрендә күрсәтәләр, алар ашарга пешерүләрендә күрсәтәләр, гаиләләре турында сөйлиләр, туган яклары турында сөйлиләр, үзләренең хыяллары турында, үзләренең киләчәктә кем булырга теләгәннәре турында. Татар кызлары дина кула битендәләр. Минемчә, татар кызы хәзерге вакытта кыю булырга тиеш. Ул милләткә файда китерергә тырышырга тиеш. Кичкенә булса да файда китерергә тырышырга тиеш минемчә. Һәм менә миңа бу кыз бар яктан да булган, миңа аның кул эшләре дә ошады, концерт номеры да яхшы иде. Менә үзе турында сөйләве җитмәде. Шуңа күрә мин визитка өчен балны төшердем. Һәм гомуми бал 22 булды. 22, рәхмәт. Монда бераз бәхәс туа, миңа барлык кызларның да үзләре турында сөйләүләре җитте, ләкин монда сорау ничек алар моны ясыйлар. Күбесенең ниндидер шаблон сүзләр бар. Һәм шуның аркасында менә аның видеосы күренгәнчә кадәр мин аны хәтта искә дә төшерә алмадым, кем иде микән ул. Бөтенесе бер төрлегә әйләнә, интонацияләре бер төрле, сүзләре бер төрле, хәтта кайсы бирләрнең тавышлары да шуның аркасында охшый башлый бер-берсенә. Һәм менә бу шикләргә керү бераз кумачаулый кызларга бу сизелеп тора. Шуңа күрә 20 бал. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары. Мин бүген сезгә бик тәмле эшпошмак пешереп күрсәтәсем килә. Эшебезне башлап җибәргәнче аяпкыч киям. Эшне башлыйбыз. Хәзер инде эшебезне башлап җибәрсәк тә була. Ит туралган, бәрәңге белән суган гына турасы калды. Әнием өйрәткәнчә, читләрен шиметәбез. Вакыт тәмам, эшпошмагым пеште. Менә шундый матур эшпошмак булып чыкты. Гөлшатны алсак, менә татар халык ашлары. Кадрия Рәисовна, менә сез дә әйткән идегез, менә аш пешергәндә, ашарга пешергәндә татар кызында бер нинди дә йөзекләр булырга тиеш түгел кулларында. Гөлшатның, менә мин монда да язып куйдым, йөзекләрне салырга иде дип. Аннарысын, ләкин барыбер 5 бал бирдем. Кул эшендә эшен әз генә күрсәтте дип яздым. Миңа җитеп бетмәде, шуңа күрә 4 бал гына бирдем һәм бию эшендә 4 бал бирдем, чөнки мин әлбәттә үзем бии белмим. Ләкин нигезләрен барыбер аңлыйм. Минемчә, менә нишләптер алар күбесендә мин бию өчен инде 4 бал биреп чыктым. Кайбер кызларга 5ләрне дә куйдым. Ни өчен? Чөнки алар бик ире биюләр дип әйтимме соң, чөнки аларның хәрәкәтләре бераз гына минемчә кызга салмаграк булырга кирәк.
Шуңа күрә мин бию өчен балны төшердем кызларга. Чөнки алар кулларын да күккә кадәр күтәрәләр. Минемчә түбәнрәк булырга тиеш хәрәкәтләрне ясаганда. Мәскәү тиеш. Әйе. Гомуми бал 21. Рәхмәт. Минем Гөлшатка гомуми бал 20. Шул ук миндә кул эшләренә мин билгеләгәндә бик аптырадым инде, чөнки әгәр дә кул эшне тотып карасак, без аны башка төрлерәк фикерләр идек. Монда кемдер булышканмы анарга яки үзе барсында эшләгәнме? Әгәр дә үзе барсында эшләгән икән, шул хәтле күп чигешләр. Мин күңелдә шатланып утырдым инде шундый күп кул эшләре белән шөгыльләнүче кешеләр күп икән дип. Ләкин нәкъ менә Гөлшатны караганда минем күңелдә сорау туды. Гөлшатны әзерләүче кеше кем икән дип. Менә кайвакыт кем әзерләгәнен дә беләсе килә. Ничектер менә бурында әйтеп җибәрә алар идек кебек, менә бурынын төзәтеп җибәрер идек кебек. Кыз үзе тырыша, ләкин ниндидер менә тагын да зуррак этәргеч кирәк булганны. Бу очракта мин әзерләүче турында да уйладым. Гөлшатка шул әйткәнчә гомуми бал 20 минем. Шигелгән мендәрләр, сөлгеләр, яшьлектә әбиләр шиккәннәр. Истәлек булсын дип бүгенгә, буыннан буынга күчкәннәр. Мин мендәр тышларымны бик матур итеп шигеп бизәргә яратам. Моны миңа әнием өйрәтте. Үз кулың белән шиккән әйберләрне матур дип саныйм. Мендәр тышларыннан башка матур картиналар шигергә яратам. Берсен шигеп күрсәтәсем килә. Шундай матур булып чыга. Әйе, менә Сәйтәгә кушылып әйтәм, биюләрне мин дә игътибар иттем. Ничектер дурфарак, тупасрак чыга икән. Бәлки ул төшерү рәвеше микән дип тә уйладым. Төшергәндә бәлки резкирак нигрәк тоттылар микән. Алай дисәң, ул бит инде салмак алымнар кызларның әллә каян теге канат җәйгән шикелле генә булырга тиеш шикелле. Шуңа күбесендә менә 4 ел булат төшеребрәк куйдым. Шикләнебрәк дигәндәй. Менә кул эшенә шулай ук миндә әзрәк кенә билгеләп куйганмын. Ышанып бетмим дигән шундый бер нимне. Алай кышлары матур итеп бәйле ул ашара тотылганда шуны бөтенсен өйрәтә. Алар инде искитмәле гомуми бал минем 22 булды. Рәхмәт. Гөлшатка килгәндә безнең Башкортстаннан менә икенче кызыбыз. Иң беренче мин Гөлшатларның иң беренче чынлапта Башкортстан Республикасында яшәп тә катнашырга, аларның оештыручыларына теләк белдереп, аларны менә катнашырга этәргәннәр өчен бик рәхмәтле. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Иң беренче киемгә игътибар итәргә кирәк. Чөнки татар кызлары иң беренче билгеле булырга тиеш кием аша. Аның без телен ишеткәнче, һөнәрләрен күрсәткәнче, менә кием безнең аксый. Инде бик күпләрне аңлатабыз, менә бу өлешләр ябык булырга тиеш. Утыртма яка, кем әйтәне күтәртмә яка дип, менә шушы әйбер җитми. Беренче визиткадан ук менә күлмәк белән чыгып баса ул, менә моннан безнең ачык һәм менә ашарга пешергәндә аның билгеле нигә күтәртмә яка бар. Менә ашарга пешергән вакытта ул үзе күлмәген дә, яулыкларын да матур итеп бизәү, итеп юну хылларын да аларын күрсәтә. Ләкин менә шушы әйберләр җитеп бетми. Концерт номерларына килгәндә нәкъ шулай әйберне минем дә әйтәсе килә. Бию алымнары Башкортстан бит инде ул шундый җирлек безнең. Шул кадәр матур биюләр, матур салмак хәрәкәтләр, кул хәрәкәтләре бөтенсе. Ләкин бу әйбер әле кызларыбызда безнең сизелми. Киләчәктә инде теләк, ул әйберләр аларда кабатланыр дип, һәм турыдан-туры элемтәгә кереп, сораулар биреп, безнең җавап алганда да, җаваплаганда да бераз гына читенсенебрәк, ничектер тулы җаваплар бик була алмады. Шуңа күрә мин Гөлшатка 20 бал куйдым.